Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, сез Сәйлән фестивален карыйсыз. Бүген 8 финалистыбыз каршында яна тагын бер сынау, 3нче сынау. Бүген алар альтернатив стилендәге җырларны башкарырга тиеш булачак. Ә инде аларга бәяне безнең мәртәбәле жюри бирергә тиеш. Әйдәгез алар белән танышабыз. Россия Федерациясенең һәм Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, остаз, шәрәфле укытучы Венера Хатовна Ганиева. Исәнмесез. Бүген фестивальдә катнашучы балалар безнең үзгәреш җиле фестивалендәге аранжировкаларга кушылып чыгыш ясаячаклар. Курыкмасыннар, монда бик тә яхшы абыйлар һәм апалар утыра. Илгиз Шахразиев. Илгиз, сәлам сезгә. Теләкләр шундый, балалар ял иттегез, күңел ачыгыз, сезнең бала чагыгыз, без сезгә булышабыз, без сезгә яхшылык кына телибез. Шул Көч биреп торабыз. Көч биреп торабыз, Алла теләсә. Казан шәһәр филармониясенең солисты Амир Әхмәдишин. Исәнмесез, хөрмәтле алалар. Сәламлибез. Исәнмесез. Безнең нәни дусларыбызга бар тик уңышлар телибез. Әлбәттә, алар менә хәзер сәхнә артында торып дулкынланалар. Менә шушы хисне җиңеп, барлык тамашачыларга бары тик шатлык хисен бүләк итсеннәр. Менә шундый хис белән чыксыннар шушы сәхнәгә. Уңышлар аларга. Минемчә, алар үзләренең кумирларыннан мондый җылы сүзләрне ишеткәч, иреп тә киткәннәрдер һәм бөтен дулкынланулары онытылгандыр дип ышанып калабыз. Инде шулай итеп Аллага тапшырдык. Хәерле сәгатьтә башлыйбыз. Беренче булып Илназ Харисовны каршы алабыз. Ortada koyaşığa, koyaşına selamlikin. Salma koyaşın mesuşağ. Esselamu aleyküm, esselamu aleyküm, esselamu aleyküm. Ortada koyaşığa, koyaşına selamlikin. Salma koyaşın mesuşağ. Esselamu aleyküm, esselamu aleyküm, esselamu aleyküm. İman birgen, söyükle tuğan telem. Uz dilimde selam yollayım. Esselamu aleyküm, esselamu aleyküm, esselamu aleyküm. O şirbakı düşüklerin, bakıble buzun kartım. Ey kardeşler, milletişler, esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm, esselamu aleyküm. Dağda kıyaşığa, kıyaşta selamlikim. Salmı kıyaş sütmez uşağı. Esselamu aleyküm, esselamu aleyküm, esselamu aleyküm. Aydar Süleymanovның җыры бит. Bravo. Şef.
yaşığa Koyaşna selamlikim Savmu koyaş sünnet uşağı Esselamu aleykum Esselamu aleykum Esselamu aleykum Dağda koyaşığa Koyaşla bize her gün Koyaş bilen selam yollayım Esselamu aleykum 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 Selam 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 Aferin, Esselamu aferin, aleyküm, aleyküm aferin. esselam. Oy. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aferin. Şep başladık ha? Venera Hatun. Eye. Eydegi sizden başlayalım. İlnaz, buldurdun bit. Молодец ulam, молодец. Bu bizning festivalga shunday turi kitirib hareketlerinde. Anarı Ulan, obrazı. obrazı da. Endi bu jir bit intonatsion yaktan bir katlaulu jir. Biraz jir başında dulqinlanu hislerimiz sezdik endi. Birinchi Birinchi başlау her vaqtda endi. Jingillerden tugel, sen bir qiyu, unni birem. Bütün balalarga da un qo'yarlik bo'lsin. Şulay bulsun Allah avatlasa Amir sizden. Исәмме Илназ, шуннан да беренче булып чыгыш ясау ул һәрвакыт авыр, дулкынландыргыч, әмма ләкин шул менә эш белән эшне син җиренә җиткезеп эшләдең. Барлык тамашачылар белән матур итеп исәнләштең. Беләсеңме, барысы ошады. Образың, биюләрең, җырлавың, шул ук вакытта берничә киңәш бирәсем килә сиңа. Артикуляция, сүзләр аңлайшлы булырга тиеш. Башка моментлар барысы үз урынында. Ноталар, интонация, характер барысы үз урынында. Молодец, афарин. Миннән сиңа Илназ дустым, ун сәйлә. Un seylen. Hadi. Сәйлә. Беренче чыктың, матур итеп исәнләште, энергия бирде. Гомумән, молодец. Үзебезчә, татарча, әле бит таң ата да, кояш чыга, таң атканда бит әле тавыш бик үк ачылып Сез та ник бетмәгән. катнашмыйсыз сез, Рүзәл? Сезнең дә бик яхшы Яшь, килеп чыга. яшь ягыннан туры килмим шул. Без яшь вакытта мондый фестивальләр юк иде кызганыч. Илгей Шахразиев. Илназ, беренчедән мин монда укып алдым. Син 29-нчы татар гимназиясендә укыдың, әйме? Укыйсың хәзердә. Мин дә шуннан бит, брат. Алар бер-берсен таптылар. Яршалы шәһәре 29-нчы татар Менә бит. гимназиясендә мин дә укыдым. Венера Исламовнага күтеп сәлам әйт. Миңа бик ошады. Беренчедән бу Венера хатны әйтүенчә авыр җыр, анда күп модуляция. Син аларның һәрберсенә дөрес Дөрес эләкте. ләктең, әйе. Анда бик өске ноты бар. Аннарсын анда Әссәламу алейкум. Аны Анда кабатлап бит торырга ритм, кирәк. Мин инде беләм, бу җырда бер урында бик озын гына проигрыш бар. Нишләр микән бу егет монда дип көтеп тордым. Һәм син шул момент табигый башладың. Менә шәп булды. Бик синең остазың һәм син үзең сез моны бик яхшы эшләгәнсез. Майкл Джексон кебек бик битләр гомумән бик күңелле булды. Шуңа күрә миннән bu син 29-нчы гимназияда булган өчен түгел. Юк, işte. Үзең шәп малай булган өчен 10 сәйлән сиңа. Un seylen. Aferin. Илназ, әлеге сәхнәдән син иң югары балларны, иң югары сәйләннәрне алып китәсең. Инде Муса Маликов, Айдар Сулейманов эзләреннән барасың һәм юлың бик туры. Рәхмәт сиңа, затабыз сине. Рахмат ясın Эшеңне дәвам ит, ярыймы? Укы. Тагын бер дуамал йөрәкле Рөстәм Хөсәйновны каршы алыйк. Бу кемнең җыры? Синең җыры? Син булай дидеңме? Yok. Hey garamon yaşlık yoldaşım Sin yüreğimde söyür yattım Mağlansa minem haygalı başım Yırların belen mine yuvattım Mağlansa minem
başam Jırlarım belem Mine yuvatam Ayla bu kişide Yağmur yuram Jır terezeme Kilip bağlar Min tön bulmadan İfetip duram Garmun uramığa Mine şakıram Min tön bulmadan İfetip duram Garmun uramığa Mine şakıram Wow, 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 wow. Unutmadım Emine'de ul kişiler Dağın kulümde yağar yılma Olup gelminle söylen yoruna Yaşlık yoldaşım garmun ey garmun Olup gelminle söylen yoruna Yaşlık yoldaşım garmun ey garmun Aferin, aferin. Kimgadir Allah Teala salatni de, tышкы kıyafetni de üyüp kızganmışa bireyindi. Mine Rüstemge de şulay bәхет yılmaygan bite. Salati de, tüs kıyafeti de üzü bilen. Venera Hatovna, ol özgeri jilindegi şunday ağır jırlar mısın ol? Bigrak ağır bu. Әйе, ауыр жырлар Ağır һичшиксез. jırlar. Менә бүген Рөстәм безнең Әмирнең репертуарындагы җырны башкарды. Булдырдың, Рөстәм. Бик яхшы башкардың. Монда остазыңа аерым бер рәхмәт әйтәсем килә, чөнки монда менә бу алымнар өске нотага, ул аны bütün җырчылар да аны Әмир абыйың гына ала белә дә. Һәм менә бүген мин инандым, син дә ала беләсең икән. Ничек матур, шундый чиста итеп өске ноталарны бәрдең анда. Остазыңа миннән аеруча рәхмәт. Киңәшләр нәрсә инде? Дәвам итәргә бу юнәлештә. Һәм инде максатыңа ирешергә алда җырчы буласың киләме? Әйе. Әйе, аның хәрәкәтләре дә нинди булды бит, әйме? Әйе. Ул шуқадәр, ул анда бит безнең проигрышлар бик күп. Ул проигрышларда безнең Нәрсә фестивальдә эшләргә? биючеләр тулыландыра шушы сәхнәләрне. Ә монда бит алар үзләре ул хәрәкәтләрне өйрәнгәннәр. Молодец. Молодец, улым. Молодец. Allah'ımşa bu 10 indi, değil mi Venera Hanım? Әйтмәдем менә әле мин. Юк Ун, әле. Конечно, 10. 10. Әйе, мин 9 түгел. 10 sayılan, aferin. Әмир, siz indi әлеге жырны башкарган кеше буларак нәрсә әйтә аласыз? Рөстәм, исәнме? Беренчедән сиңа рәхмәт әйтәсем килә шушы җырны сайлаган өчен. Чыннан да анда бик күп нюанслар, ритм, интонациялар, гомумән шушы тониканы башта менә бик авыр аны шул дөрес тональностька эләгү. Син барлык эшне менә башкардың, молодец, афәрин.
15 bal bulsaydı 15 seylen, 15'ini de verirdim. 10 seylen. Менә шушы үзгәреш җиле фестиваленең максаты да бит. Менә шушы безнең элеккеге җырларны, ретро җырлар, халык җырларын яңа форматта, яңа менә шундай аранжировкалар, төсмерләр кертеп, ул җырларны җиткерергә яшь буынга. Менә бит балалар да алынды бит. Димәк, без үзебезнең максатыбызга ирешкәнбез. Бу бик әйбәт әйбер дип уйлыйм. 12 яшьтә шундый авыр җырларны башкарырга теләү беренчедән, икенчедән башкарып чыгу. Гомумән үзеңне шулай син аны бәлки хәзер бүген бәлки син аңламыйсыңдадыр, нинди зур эшләр син эшлисең. Менә әзрәк кенә үскәч үзеңнең яшьтәшләреңә карарсың, син бик алда булырга тиешле егет, беләсеңме? Син бүгеннән үк шулай итеп атлап барасың икән, син алга таба синең тагын өскә үрләргә кирәк сиңа, ярамы? Тукталып калма. Берәр тәмен билеп башкара. Тәмен белеп башкарасың син аны, әйе. Сиңа 10 10 сөйлә. сөйлән Илгиз әфәндедән дә менә Рөстәм Яхин көйен Рөстәм Хөсәйнов шулай башкарылды. Әфәрин сиңа Рөстәм. Рөстәм маҗаралары дәвам итә. Яхинның романсын башкарды. Рөстәмнәргә афәрин. Асыл яр, асыл хуҗина. Матурда инде аранжировкалар. Космос. Yüreğe sağlık, iyi başına, kıyaş nurlarından nur aldım. Kıyaş
Менә бит асыл кызыбыз 3нче сынауны үттеме, үтмәдеме әле билгеле түгел. Хәзер инде әйтергә теләкләре күренә һәрбер жюри әгъзасының. Илгиз Шахразиев. Асылъяр, исәнме? Син шундый шибәр, син шундый гүзәл, менә син бик матур, бик мөлаем, кәчтүмең, синең елмаюың, синең дикцияң да үзенчәлекле, әлбәттә, әйме? Тик менә шушы җырда ул синең беренчедән ул сиңа түбән кебек тоелды миңа. Миңа да шулай Түбәнрәк тоелды. Түбән булган саен сүзләрне тагын да катырак әйтергә кирәк. КТР лек ул синең ул тартыклар синең атылып чыгарга тиеш. Чөнки тавыш белән связкалар белән дип әйтик, безнең анда связкалар белән алны эштә булмый кебек тоелды миңа әлеге җырда. Моны Юлия Гарифуллина башкарды, әйме, ялгышмасам. Әйе. Юлия Гарифуллинаның аның бик менә бормалы тавышы. Сиңа тыңлап карарга иде, мәсәлән, кем аны ничек башкарган? 80нче елларда кем башкарган? 90нчы елларда кем башкарган? 2000нче ел башларында менә бәлки үзеңчә җырлап кара, гомумән үзеңчә, үзеңнең дикцияңа, үзеңнең тавышыңа туры китерлек итеп. Шул гына. Ә булай барысы да миңа ошады, биюләрең ошады, елмаюларың, инде монда сүз юк. Сәйлән, Асылъяр, миңа микрофон белән атмыйсыңмы? 9 балл, ярамы, гафу, 9 балл кызганча каршы. Рәхмәт. Ләкин 9 балл шулай да ул югары бәя. 8дә югары бәя, 9 балл. Венера Хатовна. Гомумән уракчы кыз дигән җыр ул халкыбызның йөзек кашу иң матур җырларының берсе. Монда Илгизнең сүзләренә кайберләренә мин кушылам, әлбәттә. Синең киләчәгең бик матур булырга тиеш. Эшләргә кирәк. Һәм менә дөрестән дә тональностьны дөрес табу, ул димәк син тавышыңның бүтән мөмкинчелеген күрсәтергә күрсәтә аласың. Тональностьтан барысы да тора. Шуңа күрә киләчәктә шуңа игътибар итәргә кирәк. Яхшымы? Һәм булай мин синең чыгышларыңнан карап киләм. Алдагы турларда син бик талантлы, бик булган, бик музыкаль, бик ничек әйтәм, шундый табигый синең тотышың, сәхнәдә ясалмалык юк. Шуңа күрә молодец. Мин сиңа 10 сәйлән куям. Рәхмәт. Инде менә Әмир чыгышларны тыңлаганда, ул җырлагандагы сыман бүтән йөзе белән җырлыйлар бит. Әмир шулай бүтән йөзе белән тыңлый. Бик зур рәхмәт сезгә шундый иҗади бүләк иткәнегез өчен безгә, тамашачыга. Әйе, җыр аеруча бик авыр. Бик авыр җыр. Мин гомумән үзем дә шундый җырларны җырламаска тырышам. Әмма ләкин ул кирәк. Ул менә чыннан да үзеңнең профессиональ дәрәҗәңне тагын да югарырак күтәрә торган җырлар. Әгәр син шундый җырларны җырлый белсәң, әлбәттә. Үстерер өчен. Үстерер өчен, әйе. Гомумән үзеңнең менә профессиональ дәрәҗәңне. Күзне йомып тыңлаган вакытта музыканы яхшы ишетәм, тавыш каядыр менә, гомумән артта шикелле ничектер. Алгы планга тавышны. Менә минем остазым да, хөрмәтле профессорым Венера Хатовна гомер буе өйрәтте. Тавыш алда булырга тиеш. Рәхмәт. Алга таба уңышлар сезгә. Миннән сезгә 10 сәйлән. Рәхмәт. Афәрин. Әмма ләкин тырышырга, эшләргә тырышырга. Күпме тырышасы да тырышасы. Уйлама әле, аның турында Асылъяр. Без сине озатып калабыз. Рәхмәт сиңа. Афәрин. Сау булыгыз. Җиңелергә күнекмәгән егет Иван Пугачев. Уйла менә сразу.
sirpesen Jitmiş yigit günleşe Ağlımızın güzelini Bödün kalıp sileşe milevşe Koyun bilen bas yeneşe Sina bikte kileşe milevşe Bir yigitke kuy sirpese Jitmiş yigit günleşe Jitmiş yigit günleşe Sahnede yaşadı deyler bit. Menimçe менә ул хәзер әлеге чыгыш турында, сез күргән чыгыш турында һәм мөхтәрәм жюри, мәртәбәле жюри Венера Хатовна. Әйе, дөрес. Рүзәл, менә беренче нотадан ук монда аның энергетикасы килеп бәрелде монда безгә. Шу кадәрле сизелде. Бик тә миңа ошады. Шундый бик органично булдың, бик эмоционально җиткердең, эмоция ягыннан дөрес булды, име? Тагын нәрсә әйтим, тавышың бик матур, Иван. Син керәшен малай? Привет, без кардәшләр. Минем әним Субаштан, әйе. Син кайсы авылдан? Иске Карабаян. Шулаймы? О, хәзер бузакка китәчәк. Якташлар, кырындашлар, сәлам. Әле хәзер туганнар да булып чыгачаклар әле, шушы бугышына чыга башласа. Ярар, Иван. Мин сиңа 10 сәйлән куям. Нәрсә дип әйтәсем килә? Минем язылган монда тональность тагын бер кат миңа калса бик югары. Өстәге ноталар Әйе, өске ноталар белән әйбәт итеп кулланыр өчен диафрагма һәм яхшы сулыш, опора булырга тиеш. Әйе, нәрсә әйтмәкче буласың? Мне кажется, бу альтернатива булгач, мен аны опорга куйсам как-то будет оперныграк. Оперный? Ну, мен шулай. О, бу разбираться икән, бу бүтән мәсьәләдә слушай. Сезнең осталыгын күрсәтә башлады. менә сезнең театрал булганыгыз күренә. Дөресен әйткәндә. Сез гафу итегез. Сезгә 13 яшь. Миңа калса без сезнең белән бер дәрәҗәдә сөйләшсәк, киңәш бирсәк, сез үпкәләмәссездер дип ышанам. Ярыймы? Ирләрчә. Бу минем фикерем. Табигый, як менә органика. Сезнең һәрбер күп менә хәрәкәтегез куелган, әйе. Анысы күренә дә инде менә. Мен аны куймадылар. Ну, куймадылармы? Үзе? Ну, Шул движенияларны куйдылар инде. Әйе. Бу инде бу менә ул синең эшеңнән керә. Бу Үзеңнән Әйтәм бит чыга. яши дип, яши бу чыгышында. Алайса всё, сорау юк минем. Үзеңнән чыкса, всё, сорау юк. Ничә сәйлән? 9. 9 сәйлән. 9 сәйле. 9 сәйлән. Бик күңелле булды, безгә барыбызга да ошады. Алга таба шушы фишкаларыңны тагын да ихласлык белән нидер бер естественность дип әйтик инде урысча. Инде бер табигыйлык белән ничектер өстәп, тагын да алга таба барсаң, бүтән кызлар синеке булачак. Афәрин. Әйе, дөрес. Миннән 10 балл булсын инде. Ярар. рәхмәт. Ни дисәң дә, беркемне дә синең чыгышың битараф калдырмады. Һәм һәрбер сүз сиңа изгелек нияте белән әйтелде. Рәхмәт сиңа. Озатабыз. Афәрин. Зур хөрмәт белән. Динә Хабибуллинаны каршы алыйк.
Дилә Нигматуллинаға ошаған. Дине, мин дә сине күкрәгемдәге җаным кебек күрә башладым. Жюрида бәлки шулайдыр инде, менә Әмир абыең бик елбаеп кына карап тора. Әйдә анардан башлыйк әле. Минем күп сүзем булмас. Беренчедән, Дине, исәнмесез, рәхмәт сезгә. Миңа ошады. Әлбәттә, Үзгәреш җиле фестивалендәге сыман аранжировкасы булмады. Бу безгә гадәти, шундый гадәти булган аранжировкалар, балалар җырлары. Кайбер артистлар бәлки дулкынланудан, куркудан үскә бик нык карыйлар, аска карыйлар, күзен йомып җырлыйлар. Ә сез безгә дә карап чыктыгыз, безне берничә тапкыр санадыгыз. Өчәү, бу яктан да өчәү. Гомумән, биюгез дә, образыгыз бар яктан да. Ун сәйлә. Рәхмәт. Бу тур бит инде безнең альтернатив җырлар, альтернатив башкару, альтернатив аранжировкалар. Ну, аранжировкасы матуррак табырга буладыр, конечно, аранжировкасы. Булырга мөмкин, әйе. Дөрестән дә андый кулланмаска андый фонограммалар белән. Әмир абыең әйтте, барыбызны да санап чыктың, күзләремә нәрсә уйлап утыралар икән булар минем турында. Менә ул күренде. Ә ул булырга тиеш түгел, күренергә. Жюри әгъзаларына, гомумән башкаручылар күстеккә бу миңа ни бәя бирер икән дип карап утырмаска, менә булай өчсенә дәйме, алай ярамый. Гомумән, ул килешми. Образда булырга кирәк. Образное мышление дип әйтәбез. Ой, фикер йөртү име. Булай син бик музыкальный, шундый бик артистичный, матур. Ләкин менә син укытучыңа әйт, менә безнең күп кенә җырчылар хәзер дигән әйберләрне кулланалар. Миңа ул ошамый. Син, пожалуйста, киләчәктә кулланма ул әйберләрне. Ул фишка дип, ул матур дип уйлыйлар. Юк, лучше син үзеңнең тавышында кал. Дигән әйберләр булмасын. Син аңлайсыңмы нәрсә әйткәнне? Ә булай, молодец, мин сиңа беләсеңме күпме куям? Белмәйсеңме?
10. Рәхмәт. Сіз Карагыз әле, интрига тота беләсез. Қорқып қана күтіп тұрды балақай. Баштан сиңа әйтәм, син барысында матур башкардың, нотың да иде, биюләрен дә матур куйгансың. Барысы да яхшы булды. Барысы да яхшы булды. Тик менә беләсеңме, алга таба сиңа киләчәккә әйтәм, аранжировка менә син яңгырый бит инде аста музыка име, ул барыбер тон бирә. Ул настроение бирә. Син аннан артык нәрсәдер эшли алмый башлыйсың. Ә монда аранжировка һәм җырчыга авыр. Миңа да авыр булыр иде бу җырда нәрсәдер шәшрәргә, янырга, киергә. Мин сиңа 10 бал куям. Афәрин. Рәхмәт. 10 Сәйлән, әфәрин. Әфәрин Динә. Рәхмәт. Әйтсәләр, ләкин шулайда Сәйләннәрен югары бәялиләр. Монда аранжировкадан кала синең әле сәләтеңне дә күрергә сәләтле кешеләр булар. Рәхмәт сиңа, озатабыз. Рәхмәт. Ой, матур қыз. Сәйд Галиуллин. 3-нче сынау. Кырга чыктым, юлга чыктым, зәңгәр күккә карадым. Кырга чыктым, юлга чыктым, зәңгәр күккә карадым. Зәңгәр күкләргә карадым, тугыз йылды санадым. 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 Зәңгәр күкләрдә якты йылдыз таба алмадым. Зәңгәр күктә синең якты йылдыз таба алмадым. Зәңгәр күктә йылдызлар күп, иң яктысы бер генә. Зәңгәр күктә йылдызлар күп, иң яктысы бер генә. Тирә-юньдә дусларым күп, иң якыны син генә. Тирә-юньдә дусларым күп, иң якыны син генә. Düşürəm əl, məqsudqa jibərəm yoldaşlığa. Mana. Кырга чыктым, юлга чыктым, зәңгәр күккә карадым. Кырга чыктым, юлга чыктым, зәңгәр күккә карадым. Зәңгәр күкләргә карадым, тугыз йылды санадым. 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 Владимир Киришкеле бетерде. Dinlər ki. Җәмәгать. Сәйд гомумән үзен иркен тота торган кеше. Әфәрин сиңа. Хәтта пиджакларның да, кәштүмнәрнең дә иркеннәрен сайлаган. Сәйд, афәрин. Сәйд, йылмайып торасың, шәшрәп торасың, җырлыйсың, тавышың каты. Синнән менә көч, энергия синнән агылып тора. Шушы энергияны яхшы якка юнәлтсәң, син ракета кебек булачаксың. Ярармы? Афәрин. Миннән сиңа 10 бал сиңа. Рәхмәт. Дөрестән дә тавышың да матур, үзең дә матур. Әлбәттә, модуляция. Кыйын, бик кыйын җыр бу. Әле аңа интонационны дөрес эләгергә кирәк. Шуңа күрә синең ишетү сәләтең бик югары. Аннары ритм ягыннан да бик син шундый түгәл. Син җырчы буласың киләме? Әйе. Миңа укырга килерсең, яме? Мин әле яшимин, Алла белсен. Мәктәптән соң укырга килим. Әйе, менә мин төшердем телефонга, хәзер Максут Юлдашевка җибәрәчәкмен. Аңа нинди конкуренция үскәнен күрсен әле менә. Бик матур итеп чыкты бу номер. Әйе. Дәвам итәргә. Эшеңне дәвам ит, укытучың белән эшлә. Репертуарыңны тупла. Менә шундый зур жюри әгъзалары сиңа шуннан да яхшы сүзләр әйтеп, эшеңне ташлама, ярыймы? Бу бары тик сиңа менә бүгенге көндә тәкъдимнәр,
сүзләр, алга таба укытучың белән бергә тагын да югарырак Үрләр, яуларга үрләр яуларга язсын. Афәрин, 10 сәйлән. Рәхмәт. О, үшебездә унны куйдык бит, әйме? Ошады бит. Молодец. Афәрин, менә бит нинди генә югарылыкка менсәң дә бары кеше булып калырга теләп калам мин сиңа. Менә монда утыручы кешеләр сыман һәм инде Афәрин, Әдрән диңгезне йөреп чыктың, кырларны, юлларны урап чыктың. Рәхмәт сиңа, затабыз. Сау бул. Сейлән фестивалендә Самир Камалов. Atlar işittim min şadasız, şığım küttem şarasız. Gürer güzge zurda tügel, şiberdek gel şamasız. Atlar işittim min şadasız, şığım küttem şarasız. Gürer güzge zurda tügel, şiberdek gel şamasız. Oy gililev gililev gililev, oy gililev gililev la. Oy gililev gililev gililev, oy gililev gililev la. Olma berli, olma berli, olma şeşe kaderli. Başkalarga gözde salmayıp sine yürüyenden birli. Olma berli, olma şeşe kaderli. Başkalarga gözde salmayıp sine yürüyenden birli. La la ley, la la ley, la la Hareketleri matur. Olma bakşasında üzüm, gül bakşasında gözüm. Yazım güngör seyleşip de bederlik güngör süzüm. Olma bakşasında üzüm, gül bakşasında gözüm. Yazım güngör seyleşip de bederlik güngör süzüm. Oy gililev gililev gililev, oy gililev gililev. Oy gililev gililev gililev, oy gililev gililev. Oy gililev gililev gililev. Gililev gililev. Büyük aranjirovkada jırga türlü jan birip, türlü ruh birip buла икән. Айдар Сулеймановны тыңлаганда ничектер үзенчә, инде Самир, син бу жырга яңа тормыш биргән сыман яңгырады. Бу шәхсән минем үземнең фикерләрем. Самир, исәмсез. Бик зур рәхмәт сезгә. Гомумән, мин бу егетне башка программаларда күргәнем бар. Бу бик хитренький егет. Нинди мәгънәдә? Нинди мәгънәдә? Ул менә кая караганын белә. Менә бу җырны Венера Хатовнага башлап җырлады. Мен карадым менә ул. Сезгә генә карады ул. Шулаймы? Сезгә генә карады. Анысы бик Шибәрлеккә шамасыз дип сезгә карады бит. Анысы бик әйбәт. Кеше йөзенә, кеше күзенә туп-туры карау, образда булу. Бу әйбәт, әйбер. Без бит инде ир-егетләр кемгә җырларга тиеш? Кызларга җырларга тиеш, дөрес бит? Син минем белән ризамы, Самир? Менә шуңа күрә Афәрин, яңа ашады. 10 сәйлән. 10 сәйлән. Бик яхшы булды, бик күңелле булды. Үзең дә ләззәт алдың кебек тоелды миңа. Үзең менә ничектер бер җиңеллек булды, авыр кебек тоелмады. Менә җырчыны тыңлаганда тамашачы чынлап та ял итәргә тиеш. Мин үзем дә сиңа карап тынычлап, ничектер мин синең өчен борчылмадым да, ярдәм итәсем дә килмәде минем сиңа. Ничектер бер күңел ачып утырдым синең белән бергә. Кыскасы, миңа барысы да ошады, сиңа 10 балл. Афәрин Самирга.
Әминде Оны, 10 әлегә. әйе. Венера Хатовна. Гомумән, бу егетне тәнкыйтьләргә ярамый, чөнки ул карате белә, карагыз әле. Шөгыльләнә. Жюри әгъзалары карате белә, ие. Шуңа күрә бары тик яхшы сүзләр генә. Ә сәхнә кешесенә үз исәнлеген кадерләргә кирәк. Әйе. Менә күренеп тора. Балаларга бу жанрда, бу форматта җырлау бик ошый. Менә уйлап карагыз әле, безнең бит соңгы вакытта балалар, яшьләр барысы да инглиз телендә телне ватып җырлыйлар. Безнең җырлар менә дигән шушы безнең аранжировкаларга кушылып җырлау, ул шулай ук аларны үстерергә, үзебезнең мөхиттә тәрбияли, үзебезнең телдә, ул ничектер бу минемчә бик яхшы күренеш. Менә бу әйбер. Шуңа күрә балаларга мондый форматта, мондый жанрда да җырлау бик файдалы дип уйлыйм мин. Рәхмәт әйтәс килә безнең директорыбыз Рафаэль Сабирович Мөхәммәдҗановка. Ул бер сүзсез җырласыннар, рәхәтләнеп җырласыннар дигән шундый карар чыгарды. Һәм дөрестән дә Шаян шушы менә Сәйлән фестивалендә безнең аранжировкалар яңгыраса, бу инде әлбәттә бик зур казаныш дип уйлыйм мин. Мондый эшкә алынгансыз икән, һәм бу эш юкка түгел. Юкка түгелдер. Рәхмәт сиңа, Самир, затабыз сине менә монда. Инде без сәхнәбездә Әминә Мортазинаны каршы алырга әзер. Исәнмесез. Әйдә минем кулымны тот әле. Мәгез әле суны бирегез бу балага. Нәрсәгә каушыйсың? Бик дулкыннан ахыр, бу дулкыннан умы сине? Мин шундый дулкыннан идем, һәр чыгыш алдыннан. Хәзердә дулкыннан мин менә беләсеңме? Мин 40 ел сәхнәдә, нимә? Барыбер дулкыннанам. Анда ни сүзләр ничек башлана әле анда? Бакчаларда чәчәк син утырткан берлегән. Фантазия. Фантазия. Әйдә фантазияңны нитеп җибәр әле. Берлегән син бит минем бер генә. Кем анда синең бер генә? Бас әле, ну-ка бас әле. Давай. Аранжировканы беләсеңме? Так. Ха, үзебез җырлыйбыз. Әйе, без сиңа булышабыз. Бакчаларда чәчәк ата, син утырткан берлегән. Бакчаларда чәчәк ата, син утырткан берлегән. Берлегән, син бит минем бергенәм. Берлегән, син бит минем бергенәм. Төшләремдә сине күрдем бергенә. Бүген төнлә төшләремдә сине күрдем бергенә. Син дәгыйм җан, гүя кара берлегән. Син дәгыйм җан, гүя кара берлегән. Молодец. Берлегәндәй күзләреңне бик сагындым бергенә. Берлегәндәй күзләреңне бик сагындым бергенә. Син дигән сүзләреңне кабатлыйм мине җыр белән. Син дигән сүзләреңне кабатлыйм мине җыр белән. Берлегән, син бит минем бергенә.
Супер! Ой, үлем. Ой. Ой. Aferin. Тұра аласың ба қазір? Әйбі. Рүзә, Әйдә, мин булышам тудык. Әминәкәй, матурым минем. Булдырдың бит? Молодец. Менә бит. Рәхмәт. Шығыш ясар алдынан, еме? Дулқыннан оқисың, біраз шетке ырғытып ташлар үшін, менә біраз ғына фантазияға берілді, біраз ғына образ турында ойлай башласаң, аха, менә мен гел, менә шуның турында ойларға керек, еме? Анар дулқыннану сәхнәгә шыққач ол ғымман бітә. Менә мен өзімнің әйтәмеш, 40 ел минем тәжірибем, менә 40 ел мен сәхнәгә шығыр алдынан гел дулқыннанам. Ләкин аны үйренергә кирәк, өзіңні қолға алдырға. Яқшымы? Син бүттін яқтан да идеал. Бүттін яқтан да, тауыш яғынан да, хәрәкәт яғынан да, ол интонацион дейсің ме, интонация, қияфәтің, барысында ішесің жеріне жеткіріп. Он сәйлән. Рәхмәт. Молодец. Сіздің міне яшігізіне істе тұтып, шыннан да шул қадар қалтырата бит ол сәхнеге шығу. Шул қадар қалтырата, аяқларың міне шулай дірілді, нәрсе эшләргә белмейсің. Шыннан да бик авыр бір әйбер. Менә шуңа күрә тәҗрибә туплап, шундый шаралар, концертлар сезнең тормышыгызда күп булырдыр дип ышанам. Шуңа күрә алга таба уңышлар сезгә. Дулкынлану хисен һәр вакыт менә үзегезне кулга алып, шушы рәхәтлек хисен тамашачыларга җиткерегез. Ярыймы? Сезнең барысы яхшы. Ул сәйләт. Синең бар тавышың бар. Син аны хәтта өлгерәсең, матур итеп сузылган тавышны да, сузылган нотаны да син матур итеп абрамлап итәргә өлгерәсең. Алар барысы да бар. Шуңа күрә ул каушагыңды бетер һәм тагын бер әйбер әйтәсем килә. Менә без сиңа шундый матур сүзләр әйтәбез. Гомумән кешеләр сиңа матур сүзләр әйтә. Син боларны ал үзеңә йөк итеп, әйме? Тик ох, мин бит әле шәп әле дип үзеңне бер кашында кулларыңны төшермә. Дөнья шундый авыр әйбер ул, әйме? Ул язмыш бер күтәрә, бер селти яңактан, беләсеңме? Алга таба атла, киң атла һәм көчле бул, яме? Уңышлар менән 10 балл сиңа. 10 сәйлән. Менә, сәйлән. Шулай нурландырып яшә безнең дөньябызны. Әминә, рәхмәт сиңа тагын бер бәйрәм бүләк иткәнең өчен. Рәхмәт. Шулай итеп безнең барлык чыгышларны да инде тыңладыгыз, хөрмәтле жюри. Рүзәл, дөресен әйткәндә, менә мин шундый рәхәтлек хисләре белән утырдым. Минем күңелем шулкадәр шатланды, җаныма шундый җылы булды. Балаларны ишетү, нәкъ үзебезнең үзгәреш җиле фестивалендагы әсәрләрне алып алар башкардылар һәм әйтергә кирәк, җиренә җиткереп башкардылар. Шушы жанрга туры килделәр. Гомумән нашы финалга чыккан балалар бик талантлы. Дөрестән дә мондый балаларны игътибарсыз калдырырга ярамый. Һәм рәхмәт әйтәсем килә, әлбәттә, әтиәниләргә, остазларына. Чөнки баланың сәләтен кичкенәдән күреп, тоеп, дөрес юнәлештә аны үстергән вакытта гына, дөрес юнәлеш биргән очракта гына балалар үз профессияларын табалар. Менә монда инде бүген чыгыш ясаган һәрбер бала, алар дөрес юлда. Һәм мин ышанам, аларның киләчәге бик матур булыр. Һәм менә шу Сәйлән фестиваленә рәхмәт әйтәсем килә. Алга таба эшләре уң булсын һәм менә шундый балаларны үстерергә бу фестиваль бик зур этәргеч булыр һәм булсын дип ышанам. Балалар шушы яшьтән шундый җырларга игътибар иткәч, бәлки оештыручылар тарафыннан аларны игътибар иттирткәч шушы җырларга, шушы жанрларга, аларның киләчәкләре бик матур булачак.
алар музыкаль яктан үсәчәк. Алар безнең татар җыры, гомумән татар җыры, ул халык җырлары гына түгел. Ул безнең классиклар, ул безнең эстрада классиклары, әйме? Җыр формасында эшли торган зур безнең композиторлар һәм безнең балалар шушы жанрларда үзләрен таба алуы белән менә бүген избатладылар шуны. Шуңа күрә мин бик куанып утырам. Рәхмәт. Мен гомумән шушы Сәйлән дип исемләнгән бәйрәм ошады. Балаларга булган ихтирамыгыз, игътибарыгыз өчен шушы каналга рәхмәт. Инде балаларга кайтканда, алар молодцы. Үзләренең талантларын безгә күрсәтеп, тамашачыларга күрсәтеп, зур бәяләргә ия булдылар. Алар бүген җиңүчеләр. Алар җиңүчеләр, алар җиңүчеләр. Бәләкәй булсалар да, яшь булсалар да, алар бик көчле. Киләчәгебез, мәдәният, Татар теле, гомумән, телебез татар яшәячәк. җыр сәнгате менә шундый кулларда була, Алла берсә ияләгә. Рәхмәт. Безнең 3нче турыбыз, 3нче көнебез ахырына якынлашты һәм бүгенге көн нәтиҗәләрен сез экраннарыгызда күрә аласыз. Һәм инде сезнең белән сау булашабыз. Сау булып торыгыз, хөрмәтле тамашачылар.